Қайырлы кеш, есенмісіз, қадірлі тамашашылар. Бүтін дүние татар конгресінің Башқұртстандағы уәкілігі һәм Башқұртстан татарларының милли мәдени автономиясы қанатасында шығып келуші «Ихлас балқыш» тапшыруының яңа шығарылышын иғтибарыңызға тәқдим итәбез. Хәтерегезге түшірем, өткен тапшыруда біз сізнің білен «Ис китмәлі күп қырлы шәхіс» Қасым Юсупов білен сөйлескен едік. Һәм бүгін шулай оқ әңгәменең дәвамын сез тыңлый аласыз. Қасым абый, менә сез Шақмағыш районы Сыйрышбаш ауылы дисез. Минем уйлавымча, сез үзегезнең туган якның, үзегезнең туган авылыгызның нәсел-нәсәпнең, гомумән Шақмағыш якларының амбассадоры. Димәк, сез аны алга күтәреп йөрүче, менә берничә зур проектларыгызны да сөйләп үттегез. Әйтегез, туган якларыгызга тагын бер әйләнеп кайтыйк әле. Сыйрышбаш турында сөйләшик, һәм сезнең анда эшләгән зур-зур эшләрегезне дә сөйләп үтик. Мин авылдан киттем, әбләй китә алмадым, рухым һаман анда яши. Әмма каршылыклы фикерләр бар. Мин үземнең башымда калдырып киткәнмен 1950 елның июнендә пахвальный грамотамны күтәреп кашан чыгып киткәнмен авылдан. Шул авыл мия кирәк. А авыл бит тик тормый, ул да тере организм. Авылдагы үзгәрешләр килеп чыга, ул үзгәрешләр бит төзелеш белән генә түгел, кешеләрнең фикерләвендә дә, әхлакка карата булган төрле күренешләрдә дә күренә. Мин авылга кайтмыйча чыдый алмыйм. Шул ук вакытта авылга бүген кайтсам да, мин күрәсем килә 50-нче елга Сыйрыш башына. Ул инде мөмкин түгел. Шулай да авылда төрле-төрле эшләрне башкардык инде әйтергә мөмкин. Ул шуңардан башлады. Мин Шарык радиосында татар халык җырларына карата бер 6-7 микән, 8-9 микән тапшыру эшләгән идем бу 90-нчы елларның уртасында. Шушларны мин эшләгәнче бөтенесендә Сыйрыш башта үткәрә тордым. Теге лекция, концертлар рәвешендә. Шуннан соң төрле темаларга сәяси темалар да булды, күп укыдым мин. Шул концертларда ниндидер аваз салу башланды. Аваз салу дигәннән безнең иш мәчетле авылыбыз бер мәчетсез калган бит инде. Ике мәчет 38-нче елны битерелгән, беренче мәчет ул 3-нче санлы мәчет 33-нче елны ябылган булган. Менә ничек итеп шулар урнына мәчет салырга? Шушыны ауыл халкы күтәреп алды. Без шактый матур, ныклы таштан инде кызыл кирпичтен бу ширакта мәчетне эшләдек. Оңарга исемне менә безнең минем 9-нчы буын картатам Юсуф исеме бирелде. Чөнки Юсуф бабай 18-нче гасырның иң башында үзенең эш кордашы белән килгән бурай әҗәгеннән хәзерге. Ул аның энесе Юныс, шуннан тагын бер нәселне формалаштыручы Вәлид бабай һәм Нивай Парай. Менә исеменнән үк күренеп тора Нивай Парай. Без мин бу сорауларны күп җирләрдә бирдем. Генеологларның бик зур кешесе Казандагы Марсель Әхмәтҗанов белән дә сөйләштем бу турыда. Китабымны да күрсәттем. Хәзер менә тамашачыларга да мин аны күрсәтеп куйым ди. Шушылай иттереп мәчетне төзедек. Мәчетне төзегәннән соң барлыкка килде ризасызлык. Мин бик аз беләм нәселләр турында да, авыл турында да. Шуннан кереп шумдым Башкортстанның дәүләт тарихи архивына үзәк. Менә элеккеге Фрунзе, Зәки Валиди белән Карл Маркс почмагында. Утырам шунда ризасызлык бар.
тирендірек шумасы келе, әмінда 10 ревизия жазмасының сұңғыларына қойылған. Жынан оқызалдың мүдері көріп қалды да, сізге ұрғадыға кетерге керек деген сөзін әйтті ұрғады. Россияның дәулет, бұрынғы актылар архивы, российский архив, государственный архив древних актов. Киттим онда, онда да утрам мин хазир мингил сахара финасы гершвашны излим. Жук бит бир актардым. Аны күттим мин бир атна ул материалны биргенче миңа. Жук бит. Шунан мында да оку залы мидир алар шундай күзәтүчән, мәрхәмәтле кешеләр икән. Бәлки сезгә шашаргадыр. Әлбәттә бу түләүле ди. Бәлки шашарга ди. Ашарга мин риза булдым бер йорт. Касим абый аңлатып китегә әле тамашачыларга эш ачу нәрсә дигән ул? Эш ачу дигәне мин Излеп таба алмаган әйберне архив хезмәткәрләре үз сүзләренә алалар да, соңнан әйтәләр инде менә бер ярты елдан шалтыратырсыз әле. Мин шалтыраттым бер ярты елдан, әйе, вакытыгыз булса килегез әле безгә, без сезгә нәрсәдер таптык кебек. Шуннан мин бардым, ул вакытта әле командировкаларга Ешқына еріп бұладыр елі, мен өзім кафедрі мүдері, үшілер көп онда бірләшмәнің ағзасы мен Мәскеуде. Шынан мені алып түшіп кеттілер бір подвал көбік жерге. Онда мұна бұл бөлмәден бір-екі мәртебе зұррақ Ырымбур губернасы әм Қазан губернасының үлішілері деген зұр бір карты жейіп салдылар. Шунан хәзер мин география факультетын тәмамлаган кеше, ориентация әйбәт, тиз генә мин Агыдел җылгасын эзләп таптым. Бирма-бирма агла Агыделгә минем зур җылга шәрмәсәм кыя, шәрмәсәнгә минем сыйыр җылгасы кыя. Сыйыр җылгасы буенча шушылай иттереп искә менгән идем карта буйлап, анда Азряк дип Кахаров калдынык билгесе белән куелган Демек, мен сыйрышыны сықырып нізілігімін, онда әжек келіп шыққан. Әжектен сыйрыш күшкен. Бұ әлі менім үшін ашықланып өткен әйбір түгіл. Бір фикір документал нығытмасы оның жоқ. Әжекке күшкен халде біздің бабайлар күрешін болғаннар. Олар бұл күрешінлікке қазіргі Ақтаныш районының әжек көлінде душар болмадылар мекен деп. Марсель Ахмаджанов сөйледі бұлай еттіріп. Ие деген Қазан тиресінде зур бір татар ауылы болған, Қазан тиресіндегі яуланып алынғаш 40 шақырым жерлерден бұшатқан уақытта бұл халық жиылып сөйләшкенде біз бұлай есен қала алмаймыз. 8 ауылға бірлешіп, бөлініп, ұрманларға кіріп қошқанлар. Бұл енді Арша білен Қазан арасындадыр. Шында 2 әжек есімлі ауыл болған енді. Әжек сөзін мені оңнаттылар сұрашулар вақытында бұл уграфин сөзілері білен бейлі, су білен бейлі дейіп енді. Шылай тіріп, бұларын қуғаннар Ақтаныш әжегінде шоқындыру барлыққа келгендір. Әттігінде ертерек келген әжекінің негізілігін кішілер бұларыны бік құшқыл білен қаршы алмағаннар дейіп ойлайым мен. Қаршылықлар барлыққа келген, суға батып өтуші балалар, өлуші балалар да болған. Шынан менің 9-шы бұғын қордетем өзінің құрдашылары білен шығып кеткендер жерлерін үзіліп. Қазір шошында тапқаш бұл жерлеріне. Яңадан бұл 4-ші әжек болып барлыққа келген. Шынан Ризаэддин Фахретдиновның язмаларында мұнсы енді документал шығанақ бұла 1786 жылыны Сыйрышбаш деген есім барлыққа келе. Яғни негізілігінден соң 70-80 еллар ұзғаш, екінші мәжетіні тапшырғанда Сыйрышбаш есімі барлыққа келе. Шулай ол Ризаэддин Фахретдин жазған Сыйрышбаш қортлары екінші мәжет жеткірділер, түзіп жеткірділер құтларға келушілерге рахметіңіз деген формада. Мына шынды бұл ауыл бойынша ішіленген ішілерін бірсен де, яғни мәшетіні түзідік. Міне бұл тамырлар китабына
25 мин сумнан алып 15 сумга кадәр ярдәм керткән кешеләр барсы да керттләр. Бу мәңгелеккә бер хәтер булды бит инде. Шуннан санап китәм инде тагын сыйрыш башта эшләнгән эшләрне. Сугыш вакытында 100 яшәр имәннәр Орқылтау дигән җирдә 100 яшәр имәннәр булган миналарны хәтерлим дә. Әз генә балачак хатирәсе. Апам ияртеп барадыр җиләк җыярга шунда. Бу 100 яшәр имәннәрне кисеп, алардан зур теге костерлар ягып, шуннан соң кара балчыкны сибә-сибә аларда күмер төшереп, шуннан олауларга тиеп, бүздәккә озатып. Чөнки Донбасс немец астында калган кытлык күмергә. Менә шушы төшкән күмер, агачтан, имән агачыннан төшкән күмер бу паравозларга явылыкка яраган. Шунда без менә 13-нче елның 4000 төп имән һәм кырларында каеннарда бар, алар хәзер күрелеп үсәләр. Тагын әйтәм, Түгәрәк күл бар, без бала чагында анда кыргый кышлар, ниләр барсы да шунда яшиләр. Без малайлар апрель азагында инде анда барып су керәдерек, ул бик сайыккан иде. Шуннан аны тирәнәйтеп, кырына өч рәт агач утыртып, куймалап, күлне шулай күлгә җан эрдек булды инде. Безнең Риф әле Шакмашта администрация җитәкчесе булган вакытта авылның урамнарын 3 кат асфальтлады. Ул менә яңгырлы вакытта да йөрергә ирек бирә, рәхәтләнеп. Шуннан 19-нчы елның Корбан гаете көнне без зиратларга исем куштык. Бер зират безнең авыл ичендә калган, чөнки авыл сикереп киткәндә үскән, әйтәсем килә, 1916 елда безнең авылда 1602 кеше яшәгән, зур авыл. Биектә артында калган бу авыл шунда калган битендә. Мына риф башта матур шушындый орнаментлар белән бизәлеп, куймасын куйдырды. Башта ул колхоз рәисе чагында. Аннан соң мына монда хаҗиләр зираты дигән исемне куштык. Хаҗиләр бу зиратта гына булмаган, биектә артындагы зиратта гомумән 5 хаҗи күмелгән, ә монда 2 хаҗи күмелгән. Урам буенда кеше күп йөри, матур итеп шулай эшләдек. Шул көнне, Корбан гаете көнне мәктәп алдына стела куйдык. Стела куйдык. Бу авыл 1700-нче елда Йосыф, Юныс, Валид, Нивай парайлар тарафыннан нигезләнгән дигән ни эшләдек. Шуннан хәзер менә ятимнәргә багышланган кишәләр бит инде, тагын нәрсәләр калды икән. Шушында әйтә кудашларны чакырып фестивальме, конкурсмы? Ул Шакмашта үтә торган ниләр эшне үткәрдем мин, эш мәртәбә татар халык җырларын башкаручыларның Касым Юсупов призларына конкурсы эш мәртәбә узды. Фәридә апаны беренче шушы конкурска чакырдык. Ул килде, Рәүф Идрисов миңа ярдәм итте. Монда шуннан Фәридә конкурсны уздырдык, гран-прилар булды. Хәзер Фәридә апаны кайтарырга машина китердек. Фәридә апа, менә сезгә машина, Уфага кайтып китәргә. Юк, минем сыйрыш башка барасым килә, ди. Шуннан хәзер Фәрәхиягә әйтәм, без аларда тукталабыз бит, Фәридә апа да киләм, ди. Сезгә куябыз мин дә. Касыйма бис киеләмә, бөтен кешедә үземә кертәм. Чөнки урам аша малайлары яшәй зур йортта, клуб шаклы йортта, һәм үзләренең йортлары клуб шаклы. Шулай итеп Фәридә апа безгә килде. Икенче көнне сыйрыш башта теге гран-при, төрле призлар, төрле исемнәргә лайык булган кешеләр концерт белән чыгыш ясадылар. Шулар арасында чыгыш ясаучы Фәүдәт Гыләҗев. Ул республикада таныш кеше дип уйлыйм инде, минем дус ул. Фәүдәт җырлый башлады. Фәридә апа утыра монда
бірінші әрәтті бетінде, мен аның қырында кеше оңарға зұр күлләмә берділер, оқшашәклер мұна құшаққа сыймасылық еттір. Бұларына олған өзі білен сыйыршваш мәдәниет кертіна. Меннен сұрай қазір, нек бұ күшіні, бұ жегітіні кеше жерлатмадығыз. Әмі айткен әрі, Фәудет бар бір гран-прині ола, оны кіртмейбіз дейіп. Шол кеге Фәудет мұнда жерлады, тұрды да тіге зотлы туның киген, Фәриде апаның бір яғыннан тун ішіліп түшірге тұра, бір яғыннан тұтқан, оқ шешеклер әкірінгіне құйыла барылар, қолғанын Фәриде апа итіп берді Фәудетке, оның талантын тонып деген кіпік бетінде. Шушылай тұрып, Фәриде апа, біздің сыйырышта да қунақ болды. Бұл тіге татар халық жырларын дегеннен тағын істеп әйтеменде. Келген бүтін жүри әрейсілері, жүри ағзалары сыйырышқа бармай қолмадылар. Екінші конкурсқа Гүлзаданы кетірдік. Татарстанның халық артисті Мұса Жәлел премиес лауреаты. Менғылғалиев икрет келді. Шунан үшіншісіне жүри әрейсі болып Фердинанд Саляховны кетірдім. Фердинанд Саляхов біздің ауылға шақ қатты. Мен әлі шығып кеткенше, машинасы білен шығып кеткен де біздің ауылына қараған екен. Ол барып жеткен мәктеп тересіне қадар. Бәй, бұл ауыл бек зұр екен дей. Қоя қадар барып жеттің Фердинанд. Міне мәктеп қырына қадар. Ол ауылының ортысы мен айтам, су оша орқылы шықсаң, яңадан оржақ бар, оржақлар өзлерін шәһәр кішілер етіп тұялар деп күлішті күшілай тұрып. Құрметті тамашашылар. Шәхісләрінің бұла түрлісі. Бұла әлбәтті Қасым Юсупов кібіклері, зұрлары, бүйіклері, дохилары. Топшырубызны бір шығарылыш біленгіне тәмамламасқа болдық. Келесі шығарылышыбызда шулай Қасым абы білен әңгәмәбізіне дәуам етешек біз әлі. Бізнің білен бұлығыз. Қабаттан ұшырашқанға қадар сау бұлығыз.